Казанда инде иң борынгы зиратлардан берсе. Чөнки мәгълүмат буенча инде Бишбалта бистәсе инде Казан ханлыгы чорына карый. Шуңа күрә зираты да минемчә ул Казан ханлыгы чорына карый торган зират. Әмма ләкин бу сакланган өлеше ул соңгы чорына карый инде 18-19 һәм 20 гасыр башларына. Иман мәркәзе инде 2007 елдан бирле монда өмә оештыра. Быел Татар яшьләре форумы белән берлектә өмә оештырылды. Хәзер күрәсез инде монда шамалайча инде где-то 10 кеше бар. Менә мәсәлән бу зиратны көймә белән әйләндереп капларга кирәк, минемчә. Без андый мөрәҗәгать белән дәүләт тарафларына инде чыгарга телибез. Тагын да берничә чара бар инде безнең. Менә бу зиратны ничектер сакландырырга һәм монда тәртип саклар өчен. Киләчәктә инде ул безнең активлыктан тора инде һәм безнең халкыбыз битараф калмаса инде менә бу зиратның киләчәге бар минемчә. Һәм безнең төп бурычыбыз инде менә бу зиратны безнең ниндер мәдәни һәйкәл буларак сакларга да һәм киләчәк буынга инде калдырырга. Безнең бу Бишбалта урыны ул Казанда Алла берсә берничә елдан соң шундый туристик бер үзәк булып карала. Ләкин инде менә шушы төзүп кыруларда менә шушы кичкенә генә Бишбалта зираты кирмәгән, кызганычка каршы. Һәм инде хәзерге вакытта ул бернинди дә зират буларак кабул ителми. Монда килгән кешеләр аны шундый күңел ачу урыны дип кабул итәләр. Шуңа күрә без күп кенә кабер ташлары өстендә шприцлар, алкоголь бутылкалары һәм башка әйберләр табабыз. Менә без инде килдек бу әйберне беренче чиратта җыештырып чыгарга мусордан. Бик шатландыра, без монда бер ялгызыбыз түгел, монда һәр даим йөреп торалар. Дини оешмаларда, гомумән инициатив шәһәрдә яшәүчеләрдә инициативалы шундый яшьләр йөри. Чөнки менә карыйбыз, агачлар да монда киселгән, табигый шундый киртә дә ясаганнар. Һәм инде безнең теләк алга таба бу урын шушындый бер каралган, киртәләнгән һәм кабер ташлары барланып, яңадан җир өстәренә күтәрелгән урын дип күзаллыйбыз.